Кайчан өйләнешәбез? Үтерәсең бит инде, кысма. Кысма, өйләнмим. Мин үлгәнче өйләнмим, әни белән генә торам. Так, тагын бер тапкыр. Әнә! Әнә! Үтерә! Өзде, өзде, өзде. Ярар, өйләнешербез. Алла. Кайчан? Алла. Иртәгә? Бөерләр юк. Иртәгә өйләнешәбез. Ярар. Вәгъдә? Әни белсә, моны үтерә. Хәзер болай итәбез. Иртәгә мин ат җигеп сине алырга киләм. Ага. Син кара аны, чемоданнарыңны әзерләп куй. Яме? Ә ни өчен син мине аласың? Мин өйләнгәч, син безгә килергә тиеш бит. Әйттем бит инде, безгә ир кеше кирәк дип безнең гаиләгә. Булды, хәзер тынычлап, матур иттереп йокла. Иртәгә киләм синең Аннан мин сезгә баргач, утын жарам инде. Утын ярасың, бәрәңге утыртасың, бәрәңге аласың. Түбә ябам. Әйе. Мунча ягабыз да, мунчага керәбез. Бөтен эшне эшлибез. Синең белән мунчага керәбез. Әнә! Бар, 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 йокла. Иртәгә киләсеңме? Ләм. Әнә! Акырма. Бусы контрольный акыру. Бар, йокла. Кайлардан озаттым, ә? Күрдегезме? Иртәгә мин моны точно эләктерәм. Но мин әле Гыйльметдиннән барып сорыйм. Ул белергә тиеш, багана төбендә торганнан хатын-кыз балага узамы, юкмы? О! Алла, ансат кына. Мин дә аптырадым инде аңа. Юк. Мин дә аптырадым, әйтәм. Евгений Багарис, син хатын-кыз күп күргән кеше индеме? Багана төбендә мәйтәм. Ул шулай булырга может микән? Аптырап тыңлап торам, шулай була микән? Алла.